Сәлем, минем исемем Зиланд. Қазан шәһәре туграсында сүрәтләнгән Зиланд минем бабам. 1000 еллык тарихы булган Казан күпне күргән. Халык борынгыдан үз мәдәниятен саклаган, җырларында, биюләрендә һәм бәйрәмнәрендә. Ә менә хәзер бу турыда әкият. Сабантуй, бәйрәмнәр бәйрәме. Хезмәте матурның ялында мәгънәле. Кем көчле, иң батыр һәм җиде санатуй. Мәйданга көрәшкә чакыра Сабантуй. Сабантуй бәйрәме ахырына якынлаша һәм һәр вакыттагыча бәйрәмнең иң югары ноктасы көрәш башланачак. Нәкъ менә көрәш келәмендә кемнең иң көчле икәнен ачыклый алачакбыз. Беренчеләрдән булып келәмгә кара йыланга каршы кырмыскалар чакырыла. Бу тигезсез көрәштә кем өстен чыгар соң? Әлеге көрәштә кырмыскалар җиңде. Кырмыскаларга ура! Бүгенге кичнең икенче көрәше. Өй шикерткәсе суалчанга каршы. Әйе, бу егет төптән, тирәннән күтәрелде. Лумбрицина җир чуалчаны җиңүче дип табылды. Латынчамы? Әйе, коллега. Дуслар, өченче көрәш. Күбәләк яфрак киясенә каршы. Бу күбәләк кайчандыр үзе дә киягенә булган бит. Ә бу яфрак киясе тиздән күбәләккә әйләнер. Табигать мөгъҗизалары. Карыйк. Әйе, гүзәллек котышкыч кыш шул. Сезнең белән килешми булдыра алмыйм. 4нче көрәш. Шыпшага каршы бал кырта. Бу
көндәшләрне ничек аерырга соң? Бик гади генә, коллега. Балкырты карадан сары сызыклары бар. Әшепшә? Әшепшә сарыдан кара сызыклары бар. Чыннан да, барысы да бик гади икән. Көрәш нәтиҗәсе күрәсең тигез булыр. Коллега, сезгә көндәшләр формаларын алышкан кебек тоелмыймы? Ә хәзер гасыр көрәше. Боз һәм ут диярсең. Үрмә күч чебенгә каршы. Трибуналарга күз салыгыз. Кызганыч, безгә кемнең көчлерәк икәнен ачыкларга мөмкин булмады. Бәлки, әлеге бәхәскә сез нокта куярсыз. Көчең белән мактанма, эшең белән мактан.